Bilgeningizчә, шушы 3 көндә безнең бөтен дөнья татар диктантын яза. Һәм дә инде Яшел Үзәннең 5нче гимназиясендә бу акцияга кушылды. Сез бүген монда диктант язуга килдегез. Сез кемнең әбисе, балагыз монда укыймы? Мөхәммәтҗанова Алина белән Мөхәммәтҗанова Ралина әбиләре белән. Диктантны, татарча диктантны беренче тапкыр язасызмы? Беренче тапкыр язам. Каушыйсызмы? Минем әлеге диктантта инде берничә ел катнашуым. Уку дәверендә дә һәр вакыт язарга тырыштым. Эшләгән вакытта да инде менә бу елда әлеге акциягә кушылдым. Бу минем өчен, минем уйлавымча, бик кирәкле акция, чөнки бу кичкенә балалар өчен генә түгел, алар өчен дә бик мөһим. Шушы 3 көндә гимназиядә 600 кеше диктант языр дип көтелә. Акциянең беренче көнендә 280 кешедән артык диктант язучы катнашты. Бүген исә 86 кеше теркәлде. Законнарын үтәрешен кабул иткәннән бирле бездә 6 елдан бирле инде телләр саклау комиссиясеннән соң бу хәл килде. Бүтән фәннәрдән диктантлар язалар. Безнең татар теленнән иң алдан яза башладылар. Чөнки без Татарстан Республикасында яшибез. Бүген килгән кызлар, җегетләр бигрәк тә үз телләрен яратучылар, үзебезнең милләт кешеләре. Мин шуңар сөйләп бетә алмыйм. Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән һәм үземнең исемемнән сезне бүгенге бәйрәмгә килгәнегез өчен озын сау, матур итеп килеп җиткәнегез өчен рәхмәтемне белдерәсем килә. Бер сәгатьтә ничә мизгел бар. Зөлфәт Хәким монда безгә дә, балаларга да уйланырга дип әйтә, нәрсә турында гомернең нинди рәвештә мөһим булуын, һәм шуны яздырган вакытта мин үземнең тормышымда, гомеремдә булган чиракларны искә төшереп, күзләремә яшьләр тулды. Балалар да моны бәлки күргәннәрдер, күрмәгәннәр түгел. Шуңа күрә ул минем үземнең эчемдәге бөтен тормышымны баштан аяк әйләндерде дип әйтсәм дә ялгышмамын. Офлайн язылган диктантны 1 ай дәвамында тикшерәләр. Аның нәтиҗәләре шәхси биттә diktanttotar.ru сайтында билгеле булачак.